Кәштәр туғандар, мен қауымы ыруларының үшінші йыйында катнашучы делегаттар һәм кунактар. Дөньяла хәтер, ил хәтере, халык хәтере дигән тәрән мәгънәле һүз бар. Илде ил, милләтте милләт итеп тотып торган көчләрнең берсе ул хәтер. Безне бүгін әуәл-әуәлдән сал буаттар төпкеленән ыру-ыру булып берләшеп, иңгә-иңде терәп, кулга кул тотынышып, сал Уралдың тау һәм далаларында яйрәп гомер иткән халкыбызның тарихи хәтере бер кырга йыйды. Бер кырга тупланы. Biz Меңлеләр, Башкорт иленең нәкъ уртаһында урынлашкан, Башкорт халкының, Башкортстаныбызның язмышы өчен хәлиткеч вакыйгаларда турыннан-тура катнашып яшәгән гаять күп ханлы һәм гаәр кавымбыз. Мен кабиләһе әүвәлдән ошондай ундан артык ырыуды берләштереп яшәгән. Мендәр, Сыбымың, Күл илемең, Илекәймең, Сарайлымың, Кубаумың, Үршәкмең, Меркетмең, Кырк өйлемең, Яйык Сыбымың, Усылымың. Мен авылдары Дим һәм Үршәк, шулай ук Агыйдел һәм Өфе елгалары кушылган ерләрне биләгән. Элегрәк 14нче ваттың 2нче яртыһынан Меңлеләр ыктың түбәнге агымындагы Ялан җәе, Минзәлә һәм Сүнт елгалары буйларына тиклем таралып ултыргандар. Безнең бүгенге йыйында Меңле авылдары урынлашкан Өфе, Иглин, Хишмә, Дәүләкән, Авыргазы, Әлшәй, Миякә, Бишбүләк, Благовещен, Благовар, Кырмыскалы, шулай ук Стәрлетамак райондарынан Өфе, Дәүләкән, Благовещен, Бәләбәй калаларыннан делегаттар һәм кунактар катнаша. Стан хөкүмәтенең шәҗәрә байрамдарын үткәрү турысындагы карары был җәһәттән аерылса әһәмиятле сара булды. Бундай эшмәкәрлекте безгә артабанда әүдем дәвам итәргә кирәк. Хәзер буның өчен гыйльми әдәбият өр-яңы хезмәттәр исәбенә баелы. Мәшһүр тарихчыбыз Әнвәр Закир улы Әсфәндияровтың Башкортстандың Башкорт авылдарының тарихы дигән 10 томлык тикшеренүе, бер төркем яшь тарихчыларыбызның Салават Хәмидуллин җитәкчелегендә Башкорт ырулары дигән уникаль проекты буенча ашырылуы, фәндә, рухи мәдәни тормышыбызда зур казанышка әйләнде. 40тан артык томдан торган бұл проектта мен ыруларына арналган басмалар гына 4 калын китап булып дөнья күрде. Бұл басмалар урындагы краеведтар өчен ышын мәгънәһендә өстәл кулланмаһына әйләнде. Тау хәтлем эш аткарган авторлар коллективына ошо йыйын исеменнән ихлас күңелдән рәхмәт белдергә килә. Янында яшәүче Сарайлы Меңруак Хакалы, атаклы краевед Рәис Гайнисламов улы Корбангуловтың тикшеренүләре фәнебезнең кыйммәтле казанышы булып тора. 1999 елда башкорт теленең урыс теле менән бер рәттән дәүләт теле дип игълан ителүенә өлгәштек. Монда башкорт ырулары
хәрәкәтенең дә роле зур һәм был, әлбиттә, иң мөһим карарларның бериһе булды. Икенчедән, Совет усырынан һуң. Икенчедән, 1 июньдә без шулай ук Өфөнең һәр районында башкорт балалар бакчасы һәм башкорт мәктәбе ачу талабын күтәреп чыккайнык. Был мәсьәлә әлегә үтәлеп бетмәде. Шулай да башкарган эшләр күзгә күренерлек. Безнең хәзер Иске Өфөлә, Дим районында, Сипайловыла, Инорста, Шакшала башкорт мәктәпләре ныклап аякка басты дип әйтергә була. Өфөнең нәкъ уртаһындагы 20-нче башкорт гимназияһы милли белем һәм тәрбия бирүдә үзенең позицияларын хаклап алып калды. Зур тарихы булган башкорт урта мәктәбен тергезү шулай ук көнүдәк мәсьәләләрнең бериһе иде. Был мәктәп хәзерге вакытта халык шәшәне Мөхәммәдша Борыңғолов исемендәге лицей-интернат буларак киң билдәле. Милли мәгарифте үстерү яһәтеннән Бәләбәй калаһының башкорт җәмәгатьчелеге аеруча зур әүземлек күрһәтте. Бәләбәй башкорт мәктәп-интернаты хәзер үлгү алырлык мәктәпләрнең бериһенә әйләнде. Без шулай ук Бәләбәй педучилищеһендә башкорт бүлексәһен астыруга өлгәштек. Унда ошо як районнарның Дим буй авылларынан берничә буын башкорт балалары белем алып чыкты. 5-нчедән, Благовар районының Иске Усман авылында меңлеләрнең тарихи мәдәни музее ачылуы шатлыклы вакыйга булды. Бында 2007 елда сарайлы меңлеләр үзләренең ырау җыенын үткәрде. Район үзәге Языков авылында 2007 елда меңлеләрнең Рәсәй дәүләтенә кушылу өчен көрәшенә җитәкчелек иткән легендар Хәнзәфәр бей истәлегенә сквер ачылды. Унда бөек ырау башлыгына һәйкәл ачу мәсьәләһен дә ниһаять хәл итәргә вакыт